Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен Саратов өлкәсе Балакова шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Юсупов Камил Инсан улы каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гөлсинә Рушановна, уллары Рамис һәм Руслан гаиләләре белән, кайнанасы Рәшидә Ханнановна, Шурина Марс Рушанович гаиләсе белән, балдызы Илмира котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әлеге котлауларга Әлмәт, Ульяновск, Балакова, Иске Кулатка, Яңа Мастяктан барча туганнары да бик теләп кушылалар. Кадерле, сөекле, хөрмәтле тормыш иптәшем. Бүген без сөенеп синең матур бәйрәмеңне каршылыйбыз. 60 ел элек Иске Кулатка районы Яңа Мастяк авылында якты дөньяга аваз салгансың. 1980 елда без туган җирләребездән еракка чыгып китеп, үз тормышыбызны барлый башладык. Туган якларны нык сагынып яшәгән күңелең гомере буе анда акталды. Әмма гаиләм диеп, эшем диеп яши-яши, гомер уртасына килеп җиткәнне сизми калдык. Кайда гына хезмәт итмәсәң дә, сине бар җирдә дә тырыш, акыллы, гадел булганың өчен яратып хөрмәт иттеләр. Сөекле ирем, синең хакта кайсы ягыңны алмыйм гел мактап кына сөйли алам. Син авылда туып үскәнгә бик эшчән, кулларыңнан гөлләр кыйыла торган ир-ат. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм. Бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Бәйрәмеңдә ярату сүзләремне дә ишет. Озак еллар торгач гаиләдә мәхәббәт хөрмәткә күчә диләр. Без байтак еллар яшәсәк тә, мин һаман сиңа гашыйк булып яшим. Сине биргән миңа Хак Тәгалә, рәхмәт әйтәм аңа чиксезне. Яшә әле, яшә кадерле без 80-н дә, 90 һәм 100-ны. Бергә атлык гомер юлларыннан, терәк булып кына кадерлем. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барсы өчен. Яратамын сине, бәгырем. Әти дигән фәрештәбез алдында без шиксез мәңге бурычлы булып калырбыз. Билгеле, гаиләсе өчен тырышып эшләгән кешенең өйгә кайткач хәле дә калмый булгандыр. Ләкин әткәебез безне гомердә дә игътибарсыз калдырмый иде. Барыбызга да вакыт тапты. Аның барлыгы белән без үзебезне бар җил давылдан ышыкланган итеп сиздек. Гомере буе гаиләдә аның әйткән сүзе мөһим булды. Бүген дә без нинди генә эш башламыйк, башлап анардан киңәш алабыз. Газизыбызның шул кадәр җылы йөрәге, төпле акылы, безне юатырга да, җылытырга да сүз табуы сокландыра. Йөрәгебез, әткәебез безнең. Синең хәзер бик матур гомер чагың. Раббым, исәнлектә, саулыкта, безнең бәхетләргә куанып, алдыда шулай озын-узак гомер кичер. Без сине бик яратабыз. Һәм һәр вакыт синең яннарыңа кайтырга дип ашкынып торабыз. Әниебез белән бер-берегезне яратып, хөрмәтләп, парлы канат кагыгыз. Бүген килде 60 яшең. Үзе шатлык түгелме? Матур хисләр биләп алды әтибезнең күңелне. 60 яшь ул, күп түгел, гомерләрнең уртасы. Син гаиләбезнең җылысы, йөрәгебез ноктасы. Бәхетле бул, саулыклы бул, кайгы-хәсрәтләр белмә. Гомердә дә авыртуны, сырхау дигәнне сизмә. Сөекле киявем, хөрмәтле, бердән-бер иң яраткан җизнәм. Синең безнең язмышта ни кадәрле олы роль уйнавыңны сөйләп китик. Гаиләбезгә кияү булып кергән көннән алып, син үз улыма әйләндең. Кызымны бәхетле итеп, безне гел хөрмәтләп яшисең. Тормышыгыздан мин әни буларак мең канәгать, һәм үземнең биеклегемнән сине шушы олы юбилеең белән котлап берне телисем килә. Безне күрсәткән хөрмәтеңне балалар да сиңа күрсәтсен. Җизнием, әниемнең сүзен дәвам итеп, мин дә берничә сүз генә әйтеп китәр идем. Әтием вафат булган чакта миңа бары тик 6 яшь кенә иде. Шуңа да син бар гаиләбезгә бердән-бер ир-ат булып калдың. Әтием сыман ук минем хакта гел кайгыртып, апам белән укырга ярдәм иттегез. Гомумән, язмышымда иң беренче яклаучымда, ярдәм итүчемә дә әйләндегез. 35 ел буена бер-берегез өчен олы терәк һәм таяныч булып яшәп килгән дәвердә, сез үз балаларыгызны да чын кешеләр итеп тәрбияләдегез. Алар да минем бер туган кешеләремә әйләнеп, гел якын күрәләр. Рәхмәт сезгә барысы өчен дә. Олы сөенешегез һәм шатлыгыгыз булган ике оныгыгызның һәр казанышына сөенеп алдыда яшәгез. Мин сезне бик яратам һәм хөрмәт итәм. Абыем сыман бик якын минем җизнәм бар әле. Бүген аның бигрәк матур олы гомер бәйрәме. Ихлас йөрәктән котлап без теләкләрне юллыйбыз. 60 яшең белән җизни чын күңелдән котлыйбыз.
бәхетле бул, саулыклы бул, тик исән-имин яшә. Яннарыңда һәр чак булсын, якыннарың янәшә. Хөрмәтле Камил Инсанович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.